Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбер темалар турында кыскача. Йоршолуда балалар бакчаларына жылылыкны янәдән бире башладылар. Тырналар, рәсемнәр һәм Георгий тасмалары 10-нчы мәктәп укучылары һәм укытучылары 9-нчы майга әзерләнә. Жылы булачак Йоршолда балалар бакчаларына жылылык бирү яңадан башланды. Исегезгә төшерәм, башкарма комитет карары буенча шәһәрдә жылыту сезоны 21 апрельдә тәмамланды. Ләкин һава торышы апрель карлары һәм минус температурасы рәвешендә сюрпризлар китерде. Бүген хезмәттәшебез батареяларның кайчан кайнарлануын белер өчен мәгариф учреждениеләренең берсенә юл тотты. Лесная сказка балалар бакчасына 200-дан артык малай һәм кыз йөри. Балалар үзләре дә мәктәпкәчә белем бирү учреждениесендә жылы булуын раслый. Шуңа күрә алар төркемнәрдә җиңел киемнән йөри. На улице холодно, одевать там шел снег, было очень холодно, а в садике тепло, и теплые вещи не нужны. У нас в группе тепло, одеваемся в шортиках и футболки. Лесная сказка балалар бакчасында жылыту сезоны 22 апрельдә тәмамланды. Ләкин һава торышы чираттагы тапкыр апрель азагында кар рәвешендә сюрприз әзерләде. Шул сәбәпле балалар төркемнәрендә эшемәсен өчен жылылык бирү яңадан башланды дип хәбәр иттеләр мәктәпкәчә мәгариф учреждениесе хезмәткәрләре. Бәлки безнең һава торышы бозылгач, без аны кирдән җибәрдек. 27 апрель көнне группаларыбызда жылы. Дүшәмбе көнне жылы. Әлбәттә балалар футболкадан, шортиктан гына йөриләр, чөнки жылы, урамда кар яуса дагы группада жылы. Узган елда балалар бакчаларына һәм хастаханәләргә җылылык бирү яңадан башланды. Ләкин узган елда бу хәл май аенда булган иде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Күп балалы гаиләләр проблемасы хәл ителәчәк. Элегрәк Татарстанның 3 районында Чаллыдан күп балалы гаиләләргә җир бүлеп бирә башлаганнар иде. Бу хакта башкарма комитет җитәкчесе Фәрит Салахов хәбәр итте. Бүгенге көндә җир кишәрлекләрен формалаштыру бара. Исегезгә төшерәм, Татарстан Республикасы җир һәм мөлкәт мөнәсәбәтләре министры Азат Кадыров хәбәр иткәнчә, Чаллыда 6000-нән артык күп балалы гаилә җир кишәрлекләре белән тәэмин ителмәгән. Мәсьәләне хәл итү өчен шәһәр округы шикләрендә булмаган 900 гектарга якын җир кирәк иде. Работаем в Тукаевском районе, в Сарманском и в Заинском. Смотрим земли многодетных города Набережные Челны. В Сарманском районе 142 участка, в Заинском районе 192 участка, в Тукаевском районе 40 земельных участков. Земельные участки находятся на хороших, ровных территориях. Начинаем работу по межеванию и последующему представлению нашим многодетным землям. Гуманитар ярдәм тапшырдылар һәм сугышчылардан кире элемтә белән кайталар. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев, республика премьер-министры урынбасары, Татарстанның Россия Федерациясындагы тулы вәкаләтле вәкиле, Тәтеш районы башлыгы һәм Арча районы җитәкчесе белән махсус хәрби операция зонасында эш командировкасында. Җитәкчеләр сугышчыларга махсус техника, приборлар, җиһазлар һәм башка бик күп нәрсәләрне шәхсән тапшырдылар. Исегезгә төшерәбез, 38-нче шефлык ярдәме узган атнада битараф булмаган кешеләрдән, эшмәкәрләрдән, волонтерлардан, шулай ук предприятие һәм фирма җитәкчеләреннән бер юлы берничә полкка җибәрелгән иде. Хотел бы от имени наших военнослужащих, которые с честью и достоинством выполняют свой воинский долг, с оружием в руках защищают интересы нашего Отечества, сказать огромное человеческое спасибо за ту добрую шефскую помощь, которую вы оказываете. Приобретенные приборы, специальная техника, автомобили, мотоциклы и многое другое очень необходимо сегодня на линии боевого соприкосновения. Убежден, что все, что сегодня мы передали нашим доблестным воинам, спасет не одну человеческую жизнь.
Turnalar, resimler hem Georgi tasmaları bular barысы da hazır 10-нчы мәктәпнең рекреацияларын, кабинетларын hem тәрәзәләрен бизи. Оқучылар җырлар, биюләр hem парад маршын кабатлыйлар. Шулай ук Бөек Ватан сугышы чорында яшәгән ата-бабалар турында хикәяләр әзерлиләр. Герой бабалары турындагы тарихларны безнең төшерү төркемендә тыңлады. Левый, раз, два, три. 10-нчы мәктәп укучылары җиңү көнен бәйрәм итүгә әзерләнәләр. Әмир Шәйхүлисламов парад белән командалык итә. Малай үлемсез полк өчен бабасының фотографиясын әзерләгән һәм ул герой бабасының тарихы белән уртаклашты. Его зовут Алексей Георгиевич Петков. Он был разведчиком и воевал в Сталинграде. У него было очень много медалей за отвагу. И я его очень люблю. Когда наступает всегда 9 мая, мы с родителями вспоминаем его и вспоминаем его отвагу, как он воевал против немцев. Бөек Ватан сугышы геройларының батырлыгын башка укучылар да искә ала. Алар шулай ук бабаларның батырлыклары турында сөйләделәр. Это мой дедушка Старченко Роман Гаврилович. Я его очень люблю. Он получил эти ордена, так как он воевал на войне. Я очень его люблю. Но, к сожалению, он умер в бою с немцами. Я очень горжусь им, и когда наступает праздник, мы всегда его вспоминаем. Мой прадед служил в Великой Отечественной войне. Он прожил много. Он был разведчиком. И потом он поехал в Польшу, и его там натравили овчарками. И у него осталось очень много шрамов от укусов собак. Мой дедушка служил на войне. Он был танкистом. И он защищал нашу родину. Но его подстрелили, и он не мог воевать. И умер. Хәлак булган солдатлар истәлегенә бөтен мәктәп уйлап кагаз тырналар элгәннәр. Аларны укучылар, укытучылар белән бергә эшләгән. Начинается все с задумки. Очень люблю журавлей. Включилась Ирина Аркадьевна. Вся школа практически включилась в оформление нашего вот этого фойе, 2-го этажа, 3-го этажа. В оформление включились дети, ученики нашей школы, под руководством классных руководителей, под руководством учителей-предметников. Мой отец в 14 лет пришел работать на завод. Он работал токарем, слесарем. Последний год призыва был 27-й, а он, к сожалению, был рожден в 28 году. И очень сожалел о том, что его не взяли на фронт. Но всю войну вот такие мальчишки, как и мой папа, делали для фронта все, делали все для нашей победы. Бөек җиңү көнен бәйрәм итү уңайыннан 10-нчы мәктәптә концертлар, конкурслар, спектакльләр, хорлар көрәше үткәрелә. Тарих дәресләрендә укучылар сугыш геройлары турында презентацияләр әзерлиләр һәм фронт җырларын башкаралар. Солдат ушел, удалый молодец, 7 дён гулял, удалый молодец. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. 2025 елның майында 5 көнлек эш атнасында эшләүче Татарстан халкының 13 ял көне булачак. Мондый ял графигы республиканың җитештерү календаре белән каралган. Беренче озын яллар 1 майдан 4 майга кадәр дәвам итәчәк. Бу яз һәм хезмәт көнен бәйрәм итү, шулай ук ял көнен 4 гыйнвардан 2 майга күчерү белән бәйле. Шулай итеп, татарстанлылар ай башында озак вакыт ял итә алачак. Киләсе озын яллар 9 майдан 11 майга кадәр көтелә. Алар җиңү көнен бәйрәм итүгә һәм ял көннәрен 23 февральдән 8 майга күчерүгә багышланган. Бу республика халкының илнең иң мөһим бәйрәмнәренең берсе хөрмәтенә 4 көн рәттән узырга мөмкинлек бирәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Сосиски молочные 149,90. Это победа.
Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.